Türkiye halkı bilen dinlerimiz bir. Şuna göre indi bizge bek yakın bulur, наверное. Безопасность yanından. Әллә не bir булмас әле. Дуслык. Без бер кашанда алар белән бик көчле дуслар булмадык. Кипрга уже бардым. Бу ел. Но тагын мин уйлыйм, монда Татарстанда кая булса да ел торга. Мин чын барлыгын әйтәм, ну бит бездән истә торган кешеләр шуңа риза булгач, мин әлбәттә риза шуңа. Бер яктан мин каршы, чөнки мин белә алмыйм Турцияның нинди мөнәсәбәт белән безнең белән дуслашуларын. Начарлык безгә теләмәсәләр безнең илгә, мин әлбәттә аның белән канәгатьләнер идем. Барыр идем, әгәр возможность булса, әгәр шундый килеп чыксаны, официально ни белән барыр идем инде, виза белән. Былай лучше үзебездә ял итер идем. Безнең тоже Краснодарда курортлар бар, Сочида, Кубаньда и Крымда. Рекомендую инде анда ял итәргә, потому что үзебездә безопасныйрак та, ничектер очсызрак та чыга. Һәр көн диярлек теракт актлары була, шуңа күрә мин анда ял итәргә бармас идем. Бу ел мин без үй сатып алдык, шуңа күрә мин үземнең өемдә ял итәм. Бигендә анда барып ял итеп кайтучылар канәгать булып кайта торганнар янда баручылар яңадан артыр дип исәп мин үземчә. Когда ачыла, аны әйтәләр август ахырларында ачыла дип, что Турцияга бару ярый дип инде. Вот тогда, может, и поеду.